Моңаршы юғалғаннарда. Чарли, баланы миңа бер. Ә син кім болдың? Син арынға бір кімдә түгел. Ул туғанда син қойда идең? Аны урлағанда қойда идең? Син аның әйтисе де, туғаны да түгел. Синең кебек. Гафу ит. Бу сезнең утрау түгел. Бу безнең утрау. Сез монда яшисез, чөнки без рөхсәт итәбез. Менә монда шик. Аны кичсәгез, бу аңлашылмаучанлык кына булмыйчак. Син хәл итәсең, Джек. Сәйит, син полицейский диде. Полицейский идем. Синнән сорасам буламы? Әйдә. Гаскәр әзерләү өчен күпме вакыт кирәк? Бу гынамы? Алтысы да. Һәм тагын бер кап патрон. Кимендә алар тиздән бетәчәк дип борчылмасаң да була. Джек, аларны бергә тоту дөрес карар дип уйлыйм. Аларны Чарлидан тартып алдым. Эчендә афьюн. Берәр нәрсә булса, алар дәвалау өчен кирәк булыр дип уйладым. Аларны сыннар эчендә калдырдыңмы? 7 изге Мәрьям сынын ватарга телисеңме? Зинһар, мин юк. Джон, код. Бу хакта сораган булдың, чөнки мин берәр нинди кыядан егылып төшәрмен дип куркасыңмы? Шуланга безнең беребез генә керә алса, бу ышанычлы түгел, һәм бу миңа ышанмау өчен түгел. Утрауда кыялар бик күп, Джон. Ярар. Әйдә килешү төзик, Джек. Беребез бу ишек начарга теләсә, ул башта икенчесе белән сөйләшә. Мин килешәм. Уңга 7, сулга 33, уңга 18. Язып аласыңмы? Юк, истә калдырдым. Бу әйбәт. Һәм беләсеңме, Джек, монда даруларны да сакласаң була. Кирәк дип уйлыйсыңмы? Менә сиңа мә. Күрегез әле кем бистәгә күченә. Хатын-кызлар белән һәрвакыт шулай. Аңа өй, ә сиңа буш фатир кала. Кешеләр мине күрә алмый дип уйладым, ләкин син мине дә уздырдың. Баланы урлап, аны суга батыра яздың. Бу начаррак икән. Локны шыгырыннан чыгардың да ул сиңа сукты. Шайтан алгыры, бу Ганди балаларын сырган кебек. Джек шатырыңда актарынганы турында уйласаң яхшырак. Нәрсә? Нишлисең, шайтан алгыры? Син аларны бункердан урладың. Син миннән. Нәрсә? Бу минем запасларым иде. Мин үземнекен кире кайтардым гына. Бу уртак Сойер. Бу безнең барыбызның да. Синең бүтән запасларың юк. Док, тынычлан. Миңа даруларны бир дә, онот. Син миңа янысыңмы? Соңгы кисәтү, док.